Хәерле иртә, дусларым! Җомга көннәре мөбарәк булсын! Теләкләребез чынга ашсын, догаларыбыз кабул булсын. Сүземне, бүгенге сүземне бер хәдистән башлыйм. Бер кеше пәйгамбәр галәйһиссәламнән: "Эй Аллаһның илчесе, кешеләрдән кайсысы минем өчен иң хәерлесе?" дип сораган. Пәйгамбәр галәйһиссәлам: "Әниең" дигән. Ул кеше тагын сораган: "Ә аннары?" Пәйгамбәр галәйһиссәлам тагын әниең дигән. Теге кеше өченчегә сораган. Ә аннары дигәч, әниең дип җавап биргән. Кем сине тудырды? Әниең. Кем сине төн йокыларыннан йокламыйча төннәр буе багып чыкты? Әниең. Беренче адымнарыңны атлап киткәндә шатлык күз яшьләрен чыгарып, синең өчен иң куанган кеше кем иде? Әниең. Кем сиңа күкрәк сөтен бирде, әниең? Мәктәп һәм студент елларында синең өчен эчтән генә ут тотып йөрүче кем булды? Әниең. Олы тормышка аяк баскач, сиңа фатихасын бирүче кем? Әниең. Син кайда гына йөрсәң дә, кайда гына эшләп яшәсәң дә, бала ананың йөрәк түрендә. Ул сине гел уенда йөртә, догасыннан калдырмый. Аналарны онытмагыз. Белегез, җәннәт аналарның аяк астында. Үз анасын зурлаган кеше бөек кеше. Үз анасын карт көнендә тәрбияләгән кеше изге кеше. Ана нәсихәте. Балам, бер вакыт син минем картайганымны күрерсең. Картлык ямьсез булса да, сабырлык күрсәтеп мине артык күрмәсәң иде. Ашап утырганда кулым калтырау сәбәпле ризыгым идәнгә төшсә дә, киемнәремне үзем кия алмасам да, орышма мине, балам. Исеңә төшер. Хәзер эшли алмаган кайбер нәрсәләргә мин сине кайчандыр үзем өйрәткән идем бит. Сабыр бул, балам. Озак хәрәкәтсез ятарга туры килеп, миннән авыр ис чыкса, миннән җирәнмә, балам. Хәтерлә, син бәләкәй чакта мин сине ничек чиста һәм матур итеп киендерә идем. Ялгыш сүзләр әйтсәм, акылымны җуйсам, нәрсәнедер дөрес эшләмәсәм, миннән көлмә, балам. Киресенчә, минем акылым һәм зиһенем бул, миңа ярдәм ит. Әгәр йөргәндә аякларым калтыраса, үзем генә йөри алмасам, рәнҗемә миңа, балам. Оялма. Кулларыңа күтәреп ал, егылып ятырга ирек бирмә. Син тәп йөргә, йөри алмаганда, мин кешеләрдән оялмадым. Сине кулымнан төшермәдем, балам. Тормыш ваклыкларына кызыкмыйча, үлемгә әзерләнүем өчен әрләмә, миңа каршы булма. Минем белән бул, балам. Үткәндәге ялгышларымны искә төшереп, мине оялтырга тырышма. Мин беркайчан да сиңа яхшылыктан гайре берни дә эшләмәдем. Балам, син хәзер миңа яхшылык эшләп карарга тырыш. Минем кимчелекләремне, начар гадәтләремне башкаларга күрсәтмә, яшереп кал. Моның өчен Аллаһы Тәгалә үзеңнең гөнаһларыңны да гафу итәр. Синең көлүең, елмаюың мине әле дә элеккечә шатландыра. Ташлама мине, балам. Син дөньяга килгән көннән бирле мин синең белән булдым. Мин үлгәндә син янымда булсаң иде, балам. Менә шушы она сүзеннән соң, хөрмәтле дусларым, уйланыгыз. Аналарның кайтып хәлен белегез, әниләрегезне ташламагыз. Алар сезне дөньяга китергән, газиз күкрәк сөтен биреп сезне үстергән, үзе ач булса да тамагына җитеп бетмәгән соңгы ризыгын өзеп сезгә биргән. Шулай булгач, аналарның кадерен белегез, аналарны хөрмәт итегез. Көннәрегез матур булсын, дускайларым. Җомга көне тагын бер кат үтәм, мөбарәк булсын. Догаларыбыз кабул булсын, теләкләребез чынгарсын. Рәхмәт, исән сау булыгыз.